Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, кадерле дин кардәшләрем! Бүген изге көн, җомга көне. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән, нуры белән балкып торган көн. Изгелеген үзеңә үк кайта, игелеген үзеңә үк кайта, яманлыгын исә үзеңә үк кайта. Бүген мин сезгә мисал китерәм. Бер кеше авылда Сыерлары бар. Шушы сыерлары биргән сөтеннән каймагын ясый, маен ясый, эремчеген, сөтен җыеп, шәһәргә китереп сата торган була. Бер кеше, сатучы, ул әйберләрен, майларын, эремчекләрен, сөтләрен җыеп, сатып бирә торган була. Көннәрдән бер көнне ул сатучы янына килеп, шикаять белдерәләр. Сезнең маегыз бер кило дип саткан маегыз бер кило булып чыкмады, 900 грамм гына. Үлчәп карадык, 900 грамм гына. Алдыйсыз икән дип. Сатучы әйтте, гафу итегез. Минем гаебем юк, мин бер авыл егетеннән ул маен ала торган идем. Ул ничек китерде, шулай сата торган идем. Анын гаебе бит. Анын килүен көтәләр һәм авыл егетенә сорау бирәләр, ничек инде син, авыл кеше, гади кеше була торып, Шулай ук Аллаһы Тәгаләдән курыкмыйча кешеләрне алдыйсызмы? дип шикаять белдергәч, каты бәрелгәч, авыл кеше аптырап китә, Бер дә уй-фикерем юк иде кешене алдарга. Мин шул хәтле ярлы, хәтта өйдә үлчәү дигән әйбер дә юк минем, ди. Әмма дә ләкин бер килолап китерергә кушкан идегез. Шуңа күрә сездән сатып алган идек бер кило шикәр һәм өйдә хатын белән үзебезчә үлчәү ясаган идек. Үлчәүнең бер ягына бер кило шикәр салсак, икенче ягына без әзерләгән май саладырик. Бер тигезлеккә баскач, ягъни бер кило бу дип, сезгә китерә идек. Бәлки сезнең сатып торган шикәрегез бер килолык булмагандыр, дип әйтеп куя. Һәм сатучы оялып раслый боларны, әйе, ди, сатканда бер кило урынына 900 грамм дип сата идем, дип әйтеп куйды. Менә тормышта да шулай ук, җәмәгать. Кайвакыт кеше алдап, кешенең хакына кереп, Хәләл булмаган юлдан китә. Әмма дә ләкин андый малларнын бәрәкәте булмый. Бәлки шушы җирдән булмаса да, башка җирдән бәрәкәтсез мал ничек килгән кебек, шул ук тизлек белән чыгачак. Кеше анын шатлыгын, сөенечен сизми калачак. Мәсәлән, урманга килеп, без Яратам! дип кычкырсак, безгә дистәләгән мәртә белән ярату белән кайта. Әгәр дә начар сүз кычкырсак, начарлык белән эндәсәк, начарлык белән дистәләгән мәртә белән кайтачак. Шуңа күрә изгелектә, игелектә булыйк. Шушы изге көннәрне изге гамәлләр белән мул кылып, Аллаһы Тәгаләгә якынаерга омтылыйк. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.